Хәзер Татарстандағы дини вазгыять белән таныштыру өчен сүзне хезмәттәшем Мөршидә Җиһанга бирәм. Әссәләму алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Җомга көннәребез мөбарәк булсын. Шушы көннәрдә югары ислам мөхтәсибәтенең Салихҗан мәчетендә ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгына багышлап балалар өчен дини чаралар үтте. Вәгазь, насихат белән бергә Коръән уку бәйгесе дә узды. 30 мартта Чаллы шәһәрендә дә мәктәпкәчә һәм мәктәп яшендәге балалар өчен республика күләм ачык Коръән уку бәйгесе үткәрелә. Аны Татарстан мөселманнары диния нәзарәте, Чаллы мөхтәсибәте, Ислам нуры дини эшмәкәрлек үзәге һәм Ак мәчет мәдрәсәсе оештыра. Шулай ук Чаллыда татар милли көрәше һәм кул көрәше буенча берләштерелгән Россия күләм турниры уздыру традициясе дәвам итә. Татарстан мөфтияте, Чаллы шәһәре башкарма комитеты, Россиянең һәм Татарстанның көрәш федерацияләре һәм Чаллы мөхтәсибәте тарафынан 13-нче тапкыр оештырыла. Көрәштә җиңгән командага Идел буе Болгар дәүләтендә исламны кабул итүнең 1100 еллыгы кубогы, ә үз авырлык категориясендә батыр калучыга жирәбә уйнату нигезендә хаҗга юллама тапшырыла. Быел Мөхәммәдия мәдрәсәсенә нигез салынганга 140 ел. Бик күп мәшһүр дин әһелләре, белгечләр укытып чыгарган данлыклы мәдрәсә 1882 елда Галимҗан Баруди тарафыннан оештырыла. Ә бүген мәдрәсә ни хәлдә? Безнең махсус репортаж. Мөхәммәдия мәдрәсәсе бай тарихлы мәдрәсәләрнең берсе. Мәдрәсәгә нигез салучы Галимҗан Баруди туына 165 ел тулды. Аның эшен озак еллар дәвамында үтәп, бүгенгечә зур тарихлы данлыклы мәдрәсә булуда күп көч куйган барлык кешеләр Аллаһының ярдәмчеләре булып санала. Инде шәкерт ул мәдрәсәдә ятучы, ягъни нидә булса, бер ябыкта яткан укучы шикелле генә күз алдында тотыла. Ләкин инде аңларга кирәк, ул хәзерге заман укучылары, шәкертләре, алар хәзерге мөхиткә яраклашкан һәм дә инде бер яктан да артка калмаган, ягъни бер бөтен яктан камил укучылар дип әйтәсем килә. Мәдрәсә яки шәкерт сүзен ишетүгә бүлмә эчендә китап тотып утырган кыз яки егет күз алдына килә. Ләкин ул алай түгел. Бүгенге көндә мәдрәсә шәкертләре укудан тыш башка уку йортларында белем алып, төрле спорт, белем чараларында катнашалар. Мәдрәсәдә безнең укучылар мәдрәсә белеме белән генә тукталып калмыйлар. Әлхәмдүлилләһ, шөкер, укучыларыбыз үзләрен төрле өлкәдә күрсәтәләр. Тик мәсәлән, шул ук вакытта алар бер үк вакытта кичке яки читтән торып уку бүлегендә нинди дә булса дөньяви белгечлек буенча да белем алалар. Бишектән Алла ләхеткә кадәр белем алырга насыйп әйләсен барчабызга да. Дөнья яктыра көн белән, әдәм яктыра белем белән. Гомер буе файдалы белем алырга омтылып яшәгез дигән теләктә бүгенгә сау булашам.